Күренекле сәяхәтче, географ Петр Симон Паллас үзенең фәнни максатлар белән Россия буенча сәяхәткә чыга һәм шул юлында ул 1773 елның җәендә Әгерҗе төбәге аша да уза. Аның игътибарын шушы якның табигатенең гаҗәп тә матур булуы, авылларның авыллардагы тормышның чагыштырмача таза булуы җәлеп итә. Һәм бу чорда Иж буендагы, Кама буендагы җир биләмәләре күбесе Тәфкилевләр гаиләсе кулында була. Ә инде Тәфкилевләр нәселе татар дөньясына күренекле шәхесләрне биргән нәсел. Аннан атаклы галимнәр дә, дин белгечләре дә, хәрбиләр дә, дипломант илчеләр дә чыга. Шул вакытта Тәфкилевләр нәселендә күбесе кызлар була, ир-атлар аз була, ә ир-атлар инде алар патшага хезмәт итә, шул хезмәт итәләр. Һәм бу нәселдән кызларны күбрәк хәрби кешегә кияүгә бирергә тырышканнар. Ике катлы йорт паркта, ә буада, веранда. Көймәләр белән кергәннәр, бәйрәмнәр булганында. Бәйрәмнәргә тирә-юньнән һәм ерактан килгәннәр. Татарның зыялылары спектакльләр куйганнар. Мөмкинлекләр бик күп диеп, татарны мактаганнар. Әдәбият, сәнгать үсә дип, алар шатланганнар. Гаяз бәй дә бик сөенгән, татар бәхетле диеп, мәдәни күтәрелештә киләчәге зур диеп. Шаршадыда тулы атна кунак була Исхакый. Безнең Шаршадыда шулый зур кунаклар булгалый. Шәйхи боярның ике малае була. Әтиләре аларны үз юлыннан китәрләр дип уйласа да, олы малае Җиһангир гына дәрәҗәле кавалергард була. Ә Әскәр кечкенәдән үк төгәл фәннәр белән кызыксына, үзе укый торган гимназиянең бер залын электричество белән яктырта. Килгән кунакларга гимназия директоры бу залга кергәч, Үз укучыбыз Шәех Али эше бу, дип таныштыра торган була. Ул Петербург университетының физика-математика факультетына укырга керә, техника белән кызыксына. Форд Форд автомобилен үзе йөртә, туганнарын җәй көне Казанга театрларга алып бара. Сәгатьләрне дә, ватык арбаларны, төрле механизмнарны да үзе төзәтә. Соңыннан ул күренекле сәнгать белгече, профессор дәрәҗәләренә ирешә. Ышаныйк, намаз укып, дога кылып, бер Аллага инаныйк. Безнең динебез пакь. Начарлыкка өйрәтми. Дин юлыннан киткәннәргә башка юллар Хәзер кирәкми. сүзне Әгерҗе районының мөхтәсибе Абдулкәрим хәзрәткә бирәбез. Хөрмәтле Шаршады авылы мәхәлләсе, килгән кунаклар, барыгызны да ислам сәламенә сәламлимен. Сезгә иминлек, Аллаһның рәхмәте һәм бәрәкәте булсын. Безнең шушы бүгенге мәҗлестә Әгерҗе районы, Әгерҗе муниципаль районы башлыгының урынбасары Илфат Ильяс улы Ямалиев катнаша. Шулай ук безнең бүген шушындый чарада Менделеев районы имам-мөхтәсибе килде, Ирек хәзрәт Нуриев. Биредә Ижбубый авылы мәчете имамы Котдус хәзрәт һәм Көчек авылы имамы. Гаиләгезгә, якыннарыгызга күңел тынычлыгы, тән сәламәтлеге, бәхет, шатлык, тәүфыйк, һидаять, озын гомерләр насыйп әйләсен. Кылган изгелекләрегез үзегезгә меңе белән әйләнеп кайтсын. Ихтирам һәм изге догалар белән мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин. Биш ел дәфтәр яздым, нитеп әйтәем әле. Бер менә шушы 7 километр Кырынды авылына чыгып, менә монда язган дәфтәрләрем, тырышкан кичләремне карагыз менә. Шушының белән 42 ел абыстай булып йөрдем. Биш елы менә шушы мине яздым, биш ел башта. Аннан шушыны язганнан соң, мәетне ничек юалар, дөрес эшләйменме, булдыраммы? Ана шул биш ел искәреп карап йөргәннән соң, 42 нче елны мәет юарга ябыштым. Менә шушының белән хезмәт иткән хатын мин. Моның гаебе дә юк, ние дә, күрегез генә, ничек итеп тырышсаң була икән, ничек итеп йөрсәң була икән. Истәлек итеп сөйләрлек булсын бу. Мәетләремне 300 не шушы Шаршады халкы, Шаршады авылында гына уздырганмын, 303 көн чутладым шуны. Дөрес булсын, сөйләгәндә дөрес булсын сүзем диеп, сәхрәнекен чутлый алмадым. Ансына аргын. Безләргә иман, тәүфик, һидаят, истикамәт насыйп әйләгән ялгыз хак Раббыбыз Аллаһ Азза вә Җәлләгә булса иде, кардәшләрем. Бөтен галәмнәргә, бөтен җир йөзенә рәхмәт булган асыл пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә, аның гаиләсенә, сәхаби кирам дусларына салават вә сәлам, хәер догаларыбыз дәвамлы булса иде. Инде, хөрмәтле кардәшләрем, рөхсәт итегез, әүвәлән, хөрмәтле мөфтиебез Камил хәзрәт Сәмигуллинның сәламнәрен, котлауларын сезләргә тапшырырга. Әссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә мөбарәк, фазыйләтле, хәерле кылсын. Ошбу шатлыклы булган, сәгадәт булган, Аллаһы Тәгаләгә якынаерга мөмкинлек насыйп әйләгән форсатлы, фазыйләтле Рәҗәб айлары. Иншаллаһ, кояшлар бату белән керәчәк рәгаиб кичәләребез. Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә бәрәкәт, нигъмәт, шатлык, сәламәтлекләр насыйп әйләсә Менә бу иде. әлеге Абдулкәрим хәзрәт дөрес әйтте. Үткәннәрне белмәсәк, безнең киләчәгебез юк, шулай бит? Нәрсә ул мәчет? Инде Абдулхак хәзрәт Саматов әйтә торган булган, мәчет дип әйтмәгез, мәсҗид дип әйтегез, дигән. Мәсҗид, сәҗдә урыны. Менә монда әйтәсе килә, шушы әлеге вакыйгалар белән Аллаһ субханаһу ва тааля нәрсә ди? Ва кала раббукум удъуни астаҗиб лакум. Бәндәләрем минем хакында сорасалар, әйт, мин аларга җавап бирәмен, ди. Шуннан чыгып әйтәсе килә, Аллаһ субханаһу ва тааля һәрберебез белән аралаша шушындый бер күренекле әйбер белән вакыйга. Вакыйга. Карын да бирә, Чирен, чирен дә бирә. Шушы әлеге чир, кар, башка булган әйбер булсынмы, аның эчендә вакыйга ята. Һәм карагыз, шушы әлеге күркәм мәҗлескә Аллаһ Тәгалә сайланма кешеләрен генә җыйган. Сайланма кешеләрен генә җыйган. Һәм менә монда әйтәсе килә, менә шушы әлеге мәчетнең булуы, соңыннан аның кызганычка каршы Аллаһ Тәгалә аны алуы безгә зур бер дәрес булып ята. Чөнки кайбер вакытларда мин инде үземне Менделеев җирлегеннән генә чыгып әйтәсем килә. Кайбер мәчетләр бар, шушы мәчеткә йөрүчеләрдән каргалар гына. Кызганыча карга. Менә шундый изге эшне башлап җибәрү, бигрәк тә Болгар динен кабул ителгән шундый безнең олы датабыз быел юбилеебыз булачак. Шушындый җыеннарны башлап җибәреп, алайбыйса, сездән үрнәк алып, башка авылларда да шушындый эшләрне, шундый мәҗлесләрне дәвам итәрбез дип ышанып калабыз. Инде Шаршады авылына килгәндә, бик кызганычка каршы, бу мәчетне мин үзем дә бик нык хәтердә. Әлбәттә, без аны күреп үскән кешеләр. Чынлап та, бик матур урында урнашкан, үзе бик матур мәчет булган. Ну, кызганычка каршы, аны саклап алып калып булмаган. Ну, алга таба инде булганнарын безгә Аллаһы Тәгалә саклап калырга язсын. Шуңа әйтелеп киткәнчә, мәчетләребезнең ишекләре һәрвакытта да ачык булсын. Очень рад сегодня присутствовать вместе с вами, праздновать вместе с вами этот великий праздник, праздник вашего села. Это непростой праздник, этот, все, что связано с мечетью, вот наша история, вот татарская история и дагестанская история тоже тесно связана друг с другом. Вот.